Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Фил цирк хезмәткәрен имгәткән. Мы не выпустим в эту программу уже этих слонов. Филләргә моннан соң чыгыш ясарга рөхсәт бирерләрме? Аларны кая җибәрәләр? Гөлназ Сайфетдинова. 1 апрельдән балаларны 1-нче сыйныфка бирү өчен документлар кабул итә башлыйлар. Прописка буенча бирәбез инде дә. Ата-аналарга күбрәк нәрсәгә игътибар итәргә Чулпан Касыймова өйрәтер. Бу лифтларның эшләгәне дә юк ди шәһәр халкы. Бер кашан да эшләгән күргәнем юк. Ни өчен Казандагы җир өсте лифтлары белән булган проблема еллар узган саен хәл ителми? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Казанның шакыр-шыкырлы урамнары. Кайда ашыгыч ремонт кирәк. Шыкыр-шакырлы юлларны Руслан Хусейнов та үлчәп кайтты. Казан циркында филләр белән бәйле тагын бер күңелсез хәл килеп чыкты. Узган төндә ана филләрнең берсе цирк хезмәткәре 29 яшьлек Эдуард Шишенбековны имгәткән. Аңа ашыгыч ярдәм чакыртыла. Казанның 7-нче хастаханәсенә салалар. Табиблар әлеге ирне хәлен уртача авырлыкта дип бәяли. Циркның үзендә исә филләрнең язмышын хәл иткәннәр инде. Барысы хакында да тулырак Гөлназ Сайфетдинова. Казан циркында бу филләр чыгыш ясамаячак. Бер атлы диярлек алар белән 2 гадәттән тыш хәл килеп чыкты. Соңгысы узган төндә. Ана филләрнең берсе үзләрен карап торучы хезмәткәр 29 яшьлек Эдуард Шишенбековка зыян салган. Әлеге ир филләр өчен ят кеше түгел, ул бу хайваннарны күптән карый. Әмма алар янына соңгы керүендә ана фил ярсып китә һәм Эдуард Шишенбековка һөҗүм итә. Ирнең умыртка һәм җилкә сөякләре кабыргасы сынган. Ул хәзерге вакытта Казанның 7-нче хастаханәсендә. Был проведен внеплановый инструктаж со всеми сотрудниками аттракциона. Аттракционда катнашучы барлык хезмәткәрләр һәм дрессировщиклар белән планнан тыш инструктаж үткәрелде. Бу программада манежга филләрне башка чыгармаячакбыз. Бу инде 100% билгеле. Аларны кая җибәреп була? Хәзер шуны хәл итәбез. Цирк артистлары Дженни һәм Магда шәхси зат карамагында, берсенә 46, икенчесенә 48 яшь. Гадәттә филләр 70 яшькә кадәр яши. Пандемия вакытында алар Пермдә торган. Хәзер кая китәрләр билгесез. Эш урынында килеп чыгу сәбәпле бу хәлне хезмәт инспекциясе дә тикшерергә мөмкин. Хезмәт кодексы нигезендә эш бирүче тәүлек дәвамында бәхетсезлек очрагы турында хәбәр җибәрергә тиеш. Бүгенге көндә Дәүләт хезмәт инспекциясенә әлеге бәхетсез очрагы турында хәбәрләр килмәде. Исегезгә төшерәбез, бер атналык Казан цирк аренасында чыгыш ясаган вакытта бер ана фил икенчесенә ташланды. Тамашачы куркуга бирелеп утырган урыннарыннан кача башлады. Аларга билет акчаларын кире кайтардылар. Филләр ваткан аренада төзекләндерергә туры килә. Гомумән алганда тәртипсез филләр Казан циркына 1 миллион сумлык зыян салган. Беренче гадәттән тыш хәлдән соң аларның чыгышын туктатсалар да репетицияләре дәвам иткән иде. Бу хәлдән соң инде цирк манежына бөтенләй чыкмаячаклар. Гөлназ Сайфетдинова, Алия Хайретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Кайда мәктәп кирәк, кайда балалар бакчасы төзисе бар. Хәзер мондый анализны республикада киңлекләр үсеше институты өйрәнәчәк. Ул президент йөкләмәсе буенча якын көннәрдә оештырылырга тиеш. Рөстәм Миннеханов бүген шундый бурыч куйды һәм тагын берничә йөкләмә бирде. Инфраструктурасы булмаган шәһәр яны бистәләрендә балаларны мәктәпкә йөртүне тиешле дәрәҗәдә оештырырга кирәк диде. Иминлекне тәэмин итүгә аерым игътибар булсын ди президент. Мәктәпләрне дә йортлар саныннан түгел, халык ихтыяҗыннан чыгып проектлаштыру мөһимлеген ассызыклады. Яңа оешкан институт исә торак комплекслар төзергә рөхсәт биреп, социаль объектлар турында оныткан район җитәкчеләрен дә ачыклаячак. Шулай ук территорияләрнең үсешен дә күзәтеп торачак. Мәктәп төзү, җәмәгать транспорты йөрешен җайга салу кебек мәсьәләләр вакытында хәл ителергә тиеш. Балаларны 1-нче сыйныфка укырга кертү өчен документлар кабул итү вакыты үзгәртелде. Быел әлеге эш 2 айга соңрак 1 апрельдән башлана. Бөтен ил күләмендә шундый яңалык кертелгән. Ул һәм кызларын яшәү урыны буенча беркетелгән мәктәпкә бирергә теләүчеләр гаризаларын 30 июньгә кадәр тапшырып бетергә тиеш. Әтиәниләргә тагын ниләр белеп торырга кирәк соң? Чулпан Касыймова шул хакта. На сегодняшний день школу будущего первоклассника у нас посещает 50 человек. Тагын 2 көннән Казанның 50-нче гимназиясендә 1-нче сыйныфка барачак малай һәм кызларның әти-әниләреннән документлар кабул итә башлыйлар. Барлыгы 60 бала өчен урын каралган. Открыта предварительная запись для собеседования. Без ата-аналар белән очрашып сөйләшү өчен алдан язылу мөмкинлеге дә оештырабыз. Бу аларга да, укытучыларга да уңайлы.
Документлар тапшыруны сузып бирүчеләр дә бар. Кайбер әтиәниләр 1 сентябрьгә 1-2 көн кала киләде гимназия җитәкчелеге. Урыннар калмау сәбәпле аларны кире барырга да туры килә. Мондый күңелсез хәлгә калмас өчен кайсы мәктәпкә барасын алдан хәл итәргә кирәк. Беренчедән яшәү урыны буенча әлеге мәктәпкә караган балаларны кабул итәләр. Шулай ук абый апалары да әлеге белем бирү йортында укырга тиеш. Хәрбиләр, Эчке эшләр министрлыгы балалары да беренче чиракта кабул ителә. Әлеге таләпләр барлык уку йортлары өчен дә бер. Гаризаны эш ысулы белән тапшырырга мөмкин. Мәктәпкә килергә, документларны турлап, әзерләп бирергә була инде. Икенчедә почта аша җибәрергә була. Тоже почтага барырга да документларны җибәрергә заявление белән бергә беркетеп, һәм инде менә 3нче форма, яңа бар форма, ул электрон аша, ул кирәкле документларны я сканировать итү, я фотога төшерү, һәм инде менә рәсми официаль почтага җибәрергә була. Быел республикада 1-нче сыйныфка 54 мең ярымнан артык малай һәм кыз керәчәк. Балагызны теркәлү урыны буенча туры килгән мәктәпкә бирергә телисез икән, документларны 1 апрельдән 30 июньгә кадәр тапшырырга кирәк. Уку йортын башка җирдән сайласагыз, 6 июльдән 5 сентябрьгә кадәр. Прописка буенча бирәбез инде, да? Шунда монда рынкада яшибез шул. Безнең мәктәп барында 32-нче шунда бирәбез. По прописке пошли. Безнең балабыз хәзер 1 сыйныфта укый. Бер нинди проблемасыз прописка буенча кирдек. Мәктәп сайлаганда хокук бозулар бар. Бу проблемага күз йоммаска кирәклеген президент Рөстәм Миңнеханов та искәрткән иде. В резиновые квартиры прописывают, чтобы там в эту школу это. Это, между прочим, вопрос Казани. Мәктәпкә кергәндә бернинди конкурста, теста уздырылырга тиеш түгел диләр Фән һәм мәгариф министрлыгында. Әгәр дә инде ниндидер сәбәпләр аркасында балагызны уку йортына кабул итмәгәннәр икән, мәгариф өлкәсендәге күзәтчелек департаментына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Узган ел ата-аналардан берничә дистә шикаят килгән. 167-нче мәктәп директоры ришват алуда гаепләнә. Казанның 7-нче гимназиясенә нибары 2 йорт беркетелгән була. Былтыр һәм 2 ел элек бераз жалобалар ул төркемгә. Без инде аларны үзгәрттек һәм күбрәк иләр беркеттек шул мәктәпләргә. Башлангыч сыйныф укытучылары җитмәгәнлектән федераль законга да үзгәрешләр кертелгән. Хәзер аның нигезендә педагогика өлкәсендә укучы студентлар 3нче курсны яхшы билгеләренә тапшырган чиракта мәктәпләрдә эшли ала. Чулпан Касымов, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Татарстан шәһәр районнарында яңа торак йортлар төзелә тора. Димәк, социаль объектлар тагында күбрәк кирәк булачак. Бүген Түбән Каманың 70-тән артык гаиләсе яңа йорттан фатир ачкычлары алды. Шәһәрдә социаль ипотека программасы буенча төзелгән 120 фатирлы йортны кулланылышка тапшырдылар. Ул Россия президенты карары белән тормышка ашырылучы торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проектына кергән. С момента начала реализации программы с 2006 года 2006 елдан берле Татнефть компаниясы Таныка хезмәткәрләре өчен 1700 фатир бирде. Узган ел 182 фатир тапшырылды. Бу зур программа, бүген чиратта тагын 200-дән артык хезмәткәр тора. Яңа йорттагы фатирлар тулысынча әзер, диварларга обой ябыштырылган, сантехника җиһазлары урнаштырылган, су, газ, электр энергиясе счетчиклары да бар. Фатирдагы җылылыкны үзеңә көйләргә мөмкин. Мы были очень рады, мы до сих пор рады, мы даже в некоторый момент не осознаем. Бу бәхеткә әле ышанып та җитмибез бугай. Хәзер яңа микрорайонда яшәячәкбез. Тормышыбызның яңа бер чорына аяк басабыз. Гадәттән тыш хәлдән соң 5 көн узса да лифт һаман эшләми. Исегезгә төшерәбез. Узган атнада Казанның Фатих Әмирхан һәм Чистай урамнары чатындагы җир-өсте лифты туктап, 30 яшьлек хатын күкрәк баласы белән аның эчендә калган иде. Аларны коткаручылар гына чыгара алды. Гомумән урам лифтлары белән проблема күп еллык. Ни өчен ул һаман да хәл ителми соң? Тулырак Рания Абдрахманова. Ой, бик кыен, чөнки мин икенче районга чыга да алмыйм. Казанның Әмирхан урамы Регина Султанова аның бу ягында яши. Әтеге ягында кибетләр, шуңа җир-өсте кичү аша йөрергә туры килә. Дус кызларым садикка алып барганда үзләренең балаларын бик кыен санкалар белән дә менергә, коляска белән дә менергә. Лифт белән менерләр иде дә бит ул эшләми. Эшләгән көне була, әмма ул туктый һәм яшь ана күкрәк баласы белән аның эчендә кала. Ул авария хезмәтен чакырта, механик килә, әмма ярдәм итә алмый. Шуңа коткаручыларны чакырталар. Дежурная смена спасателей. Коткаручылар 15 минуттан килеп җитә. Икенче каттан баскыч төшереп 30 яшьлек хатын-кыз һәм аның 1 яшьлек баласын чыгаралар.
Шәһәрдә лифтларны карап, төзекләндереп торучы махсус оешма бар. Аның җитәкчелеге бүген әлеге хәлгә бәя бирде. Дело в том, что произошла такая внештатная ситуация. Эш шунда, бу көнне платформаны төшерергә тиешле механизмны ача торган йозакта ачкыч сынып калган. Шуңа күрә безнең механик лифтны җитештерүче завод тарафыннан каралган механизмны кабызып, аны төшерә алмаган. Фатих Әмирхан урамындагы әлеге җир өсте лифтында гадәттән тыш хәл инде узган атнада ук килеп чыккан иде. Бу хәлләргә 5 көн узды, әмма ул күргәнегезчә хаманда эшләми. Бер качан да күргәнем юк, аның лифт белән кемдә булса файдаланганын. Белмим инде даже аның эшләгәне юк, каян эшләсен ул. Ни өчен 5 көн дәвамында төзәтә алмаганнар? Юлның икенче ягындагы лифт белән дә шундый хәл. Төймәләре яна, ишеге ачылмый. Гомумән бүген башкаладагы 52 платформаның ни сәбәпле 42-се генә эшли? Андрей Алехин әйтүенчә, Әмирхандагысы платформа эленеп торучы кабель өзелү сәбәпле эшләми. Димәк, аның иске булуы үз ролен уйнаган. Өстәвенә быел кулланылыш вакыты чыга. Өченче сәбәп тә бар: вандалларның ватуы. 90% из всех случаев простоев это вандализм. Лифтлар туктап тору очракларының 90% вандаллыкка бәйле. Халыкның шәһәр милкенә карашын ачар. Әйтик, подъезд лифтларын әле яшәүчеләр булса да карап тора. Буларны күзәтүче юк бит. Менә бу кадрларда яшьләр ишекне кайыра, андагы камераларны вата. Бу лифтларга хезмәт күрсәтү өчен ел сайын миллионлаган сум акча тотыла. Әйтик, 2018 елда 1 миллион 300 мең сумлык тендер үткәрелә. 2019да 23 миллион сумлык. Бу акчага 10 яңа платформа куела. Узган ел 42 миллион сумлык эш башкарыла. Анда вандаларга каршы торырлык итеп пыяла, ишекләр алыштырыла, әмма аларда да проблема бар. Лифтларның эшен тәэмин итү өчен хәзер акча чыганаклары эзләнә. Запас частьләрнең бәяләрен карап торабыз. Алар кыйммәт, республикага кайтару вакыты озак. Шулай ук валюта курсы арту сәбәпле хакы үзгәреп тора. Инженерлар әлеге лифтларга яраклы Россия материалларында эзли. Лифтларның тиз сафтан чыгуының тагын бер сәбәбе итеп, аннан инвалидларның, балалы аналарның гына түгел, теләгән һәр кешенең йөрүен атыйлар. Рания Абдрахманов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Казан урамнарында кардан арынган юлларны төзекләндерергә эшчеләр чыкты. Алар 45 мең квадрат метрда асфальт ямарга тиеш. Моның өчен 93 миллион сум акча тотылачак. Иң беренчеләрдән булып әлеге эш Аракчино шоссесы, Оренбург тракты, Миллениум күпере, Дзержинск, Гладилов, Зорге урамнарында башлана. Автомобиль хәрәкәтенә комачауламасы өчен чокырларны төнне ямыйлар. Халык эшчеләрне кайда көтә? Руслан Хаснетдинов кызыксынды. Быел Казан юлларындагы 45 мең квадрат мәйданда чокырларны тәртипкә китерәчәкләр. Бу якынча исәпләсәң 10 футбол кыры дигән сүз. Эшне Аракчино шоссесы, Оренбург тракты, Миллениум күпере, Дзержинский, Гладилов, Зорге урамнарыннан башлыйлар. Ел сайын заплаткалар ясыйлар. Алар бер яз җитә, заплаткалар юк бетәләр алар. Безнең ишек алдында анда чөпчәр оясы бар. Менә шунда машиналар кирәк алар. Алар өчен әлбәттә җайсыз инде. Шәһәр урамнары буйлап йөргәндә иң чокырлы участокларның исемлеген төзергә була. Казанда машина йөртүчеләр өчен иң нык авырлык тудырган урамнарның берсе ул Тверь урамында бик күп чокырлы юллар. Әйдәгез менә юри генә берсен үлчәп карыйк. Тирәнлек 10 сантиметрдан артык булса, менә бу чокырның озынлыгы 2 метрга якын. Бу исемлеккә Восход белән Подлужная янында кертеп булыр иде. Гладилов урамы белән Миллениум күперендә ремонт башланган инде. Чокырның киңлеге 15, озынлыгы 60 сантиметрдан арта икән, аны ямыйлар. Эшкә тотыныр өчен уртача температура 0-дан түбән булырга тиеш түгел. Прежде всего будет делаться ямочный ремонт. Иң беренче булып машиналар күп йөргән урамнарда чокырлар ямалар, шулай ук җәмәгать транспорты хәрәкәт иткән юлларга өстенлек бирелә. Хәзерге вакытта 3000 квадрат метр юл төзекләндерелде инде. Быелгы кыш Казан тарихына иң күп карлы булып кереп калачак. 3 ай эчендә генә башкала урамнарыннан 950 мең тонна кар чыгарыла. Бу 190 мең машина дигән сүз. Казанлылар кыш буе юлларның вакытында чистартылмауыннан зарланды. Халык контроле порталында меңләгән мөрәҗәгать алына. Где-то чистили, где-то не очень чистили. Но основные дороги чистят, дороги никогда никто не чистил. Юл хезмәтләре өчен кышкы режим апрель уртасына кадәр дәвам итәчәк. Бүген эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә беренче нәтиҗә чыгардылар. Карны вакытында чыгарырга өлгерә алмауны явым төшемнең һәм ишеге алларындагы автомобильләрнең күп булуы белән бәйләп аңлаттылар. Нынешняя зима действительно была. Быелгы кыш чыннан да күп карлы булды. Элегрәк без аны төяп чыгарырга өлгерсәк, быел җитешмәдек. Урам җыештыручыларның җитмәве һәм ягулыкның кыйммәт булуы да йогынты ясады. Кардан арынган юлларның кайсы участогына ремонт кирәклеге турында Казан районнары хакимиятләренә җиткерергә мөмкин. Башкала урамнарындагы чокырларны ямау өчен быел 93 миллион сум акча тотылачак. Руслан Хаснетдинов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.
Дача сатып алгач 260 мең сумга кадәр акчаны кире кайтарып булачак. Сүз монда фатир алгандагы кебек салым итеп түләгән акчаның бер өлешен кайтару турында бара. Бүген бакчачылык мәсьәләләренә кагылышлы яңалыклар һәм кануннарга кертеләсе үзгәрешләр турында Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фарахов сөйләде. Бердәм Россиянең төбәк бүлеге Инстаграмында туры эфирда фикер алыштылар. Дәүләт Думасында якын арада җиргә кагылышлы канун проекты каралачак. Ул бакчачыларга ут өчен кимрәк коэффициент белән түләүне, ширкәткә су керткәндә моңарчы булган техник таләпләрне бетерүне, су өчен салымнан азат итүне күздә тота. Шулай дача ширкәтендәге кадастр эшләрен халык хисабына түгел, федераль я төбәк бюджетыннан каплауны үз ичен ала. Предложения от Татарстана там тоже учтены. Канунга кертеләсе әлеге үзгәрешләрдә Татарстан тәкъдимнәре дә исәпкә алынды. Алар канун чыгару эшчәнлеге буенча хөкүмәт йөкләмәләре исемлегенә кертелде. Бу үзгәрешләр киләсе сессиянең көн кадагында каралачак төп мәсьәләләрнең берсе булачак дип уйлыйм. Бүген президент Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Мәскәүдә иде. Ул башкалада берничә очрашу үткәрде. Контр-адмирал милләттәшебез Илдар Әхмәров белән Татарстан егетләренең армиягә алынуы һәм хәрби хезмәтне үтәү турында сөйләштеләр. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Сибур холдинг идарәсе рәисе Дмитрий Коновалов белән очрашты. Алар Татарстан белән компаниянең хезмәттәшлеге, аерым алганда инвестиция проектлары турында фикер алыша. Рөстәм Миңнеханов Россия сәламәтлек саклау министрлыгы вәкилләре белән дә очрашты. Анда Татарстанның сәламәтлек саклау тармагын цифрлаштыру мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Президент технологияләр куллану халыкның тормыш дәрәҗәсен күтәрергә, шулай ук хезмәт күрсәтүнең нәтиҗәлелеген арттырырга да мөмкинлек бирәчәк дип белдерде. Очрашуда Татарстанның сәламәтлек саклау өлкәсенә цифрлы технологияләрне кертү программасы тәкъдим ителә. Бу юнәлештә эш мәгълүматлаштыру һәм элемтә министрлыгы белән берлектә алып барыла. В системе здравоохранения есть то, что реально можно серьезно улучшить, там эффективность, скорость, качество по здравоохранению. Поэтому мы очень заинтересованы. Кайгылы хәбәр. 78 яшендә Татарстанның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Әлки районындагы Алга колхозының элекеге рәисе Мансур Халилов вафат. Ул хезмәт юлын гади колхозчыдан башлап 32 ел җитәкче булып эшли. Аның хуҗалыгы республикада иң алдынгылардан санала. Мансур Сафа улы авылдагы балалар бакчасы, мәчет, ФАП, мәдәният йорты төзелешенә зур өлеш кертә. Аның якты истәлеге безнең йөрәкләрдә мәңге сакланыр диелә президент Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев, дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, премьер-министр Алексей Песошин, президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сәфәров һәм башка рәсми затлар кул куйган кайгынамада. Әфганстанда яшәүче татарларны әлеге ил конституциясенең төп халыклары исемлегенә кертәчәкләр. Татар телендә кайбер мәктәпләрдә дәүләт дәрәҗәсендә укыта башларга уйлыйлар. Бу хакта Татарстан һәм Әфганстанның фәннәр академияләре арасында килешүгә кул куйганда игълан иттеләр. Фәнни оешмалар арасында мондый документ беренче тапкыр имзалана. Ул 5 ел гамәлдә булачак. Аның үзенчәлекләре турында тулырак Илгиз Шакуров. Ике ил арасындагы фәнни күпергә менә шулай нигез салынды. Пандемия сәбәпле чара онлайн уза. Бүгеннән башлап Татарстан һәм Әфганстанның фәннәр академияләре меморандум нигезендә хезмәттәшлек итәчәк. Мы предполагаем взаимовыгодные. Документ файдалы булыр дип уйлыйбыз. Гуманитар фәннәр, тарих, археология, мәдәният, тел һәм әдәбият өлкәсендә хезмәттәшлек алып барылачак. Кадрларның белем дәрәҗәсен күтәрү, фәнни эшләрнең нәтиҗәләре белән уртаклашу, уртак чаралар оештыру. Меморандум яңа мөмкинлекләр ача. Сез үзегезнең 300 еллык тарихы булган югары уку йортыгыз КФУ белән дан тотасыз. Әфганстан һәм Татарстан фәннәр академияләренең горурланырлык тарихы бар. Безнең хезмәттәшлек яхшы нәтиҗәгә китерер дип уйлыйм. Татарстан фәннәр академиясенә 30 ел элек 1991 елда нигез салына. Аның эшчәнлеге республикада гуманитар, техник һәм табигать фәннәрен үстерүгә юнәлгән. Хәзер академиянең 40-тан артык чит ил һәм Россиянең төрле фәнни җәмгыятьләре белән хезмәттәшлек итү турында килешүләре бар. Әфганстан Ислам Республикасында 1 миллионнан артык татар яши. Аларның анда үз тормышы, көнкүреше, сөенечләре дә бар. Андагы милләттәшләребез хәзер үзләрен паспортка татар дип яздыра ала. Это первый шаг был для нас. Бу беренче генә адым иде. Алга таба татар милләтен Әфган конституциясенә кертү өчен тырышачакбыз. Бу безнең өчен зур горурлык һәм тарихи гаделлек булыр иде. Бүгенге очрашуда тагын бер яңалык җиткерделәр. Әфганстанның 4 мәктәбендә татар телен укыта башлыйлар. Һәм инде менә татар теле буенча ул инде мәҗбүри рәвештә менә шул татарлар торган провинцияларда мәктәпләренә кертеләчәк. Тиздән сәүдә сәнәгать палатлары арасында да килешү төзелер дип көтелә. Илгиз Шакуров, Владимир Ларионов, Яңа гасыр каналы.
Тәрбиягә бала аларга теләүче әти-әниләр мәктәбе гаиләдә килеп чыккан мәсьәләләрне йөрәк белән кабул итәргә өйрәнү. Бүген хөкүмәт йортындагы балик булмаганнар эшләре һәм аларның хокукларын яклау буенча республика комиссиясе утырышында шул турыда сөйләштеләр. Белгечләре турыдан-туры эфирда тәрбиягә бала алу белән бәйле иң еш яңгыраган сорауларга җавап бирде. Җыелышны вице-премьер Лейла Фазлыева уздыра. Әгәр сез тәрбиягә бала алырга уйласагыз, кая мөрәҗәгать итәргә? Баланы киридән ятимнәр йортына кайтармас өчен нәрсә эшләргә соң? Тәрбиягә бала алган гаиләдә мөнәсәбәтләрнең бик уңай булмавын күрсәгез, нинди чара күрергә кирәк? Бу сорауларга җавапларны киләсе материалда ишетерсез. Баланы тәрбиягә алу өчен кая мөрәҗәгать итәргә? Обращаются в органы опеки, попечительства по месту. Теркәлү урыны буенча опека оешмасына мөрәҗәгать итәргә. Анда кирәкле документлар исемлеген һәм тәрбиягә бала алучы әти-әниләр мәктәбенә юллама бирәләр. Мы в нашей школе работаем с чувствами. Без мәктәбебездә хисләр белән эшлибез. Дәресләр тренинг форматында үтә. Төрле фильмнар карыйбыз, фикер алышабыз, күнегүләр эшлибез. Баланы ятимнәр йортына кирдән кайтару очраклары булмасын өчен ни эшләргә? Очень важно знать о том, что было с ребенком до того, когда он пришел к вам. Бала сезнең гаиләгә килеп кергәнче, аның белән нәрсә булганын белү бик мөһим. Кай вакыт гражданнар әйтә, безгә кеше тормышына тыкшыну, аның элеккеге гаиләсендә ни булуы кызык түгел диләр. Бу бик мөһим эш. Тәрбиягә алу тәҗрибәләре булган әти-әниләр белән бергә киңәшләшү мөмкинлеге бармы? 80% помощи приемным родителям оказывают. Тәрбиягә бала алганда гаиләләрнең 80%-на экспертлар да, белгечләр дә, психологлар да түгел. Бу эшне үз башларыннан уздырган әти-әниләр булыша. Теге еш кына безнең әти-әниләр киңәш сорарга уяла. Аларның проблемалары килеп чыккан очракта да әйтмиләр. Сүз чыгарудан, тәнкыйтьтән куркалар. Әгәр сез тәрбиягә алган гаиләдә бала белән әти-әни арасында үзара мөнәсәбәтләр яхшы булмавын күрсәгез, кая мөрәҗәгать итәргә? Если вам ребенок вдруг рассказал о том, что с ним когда-то было, әгәр сезгә бала үз проблемалары, аны кыйнаулары турында сөйләгән икән, сез һичшиксез опека органнарына мөрәҗәгать итәргә тиеш. Аның күптән булуы да мөмкин. Андый хәлләрне яшереп калырга ярамый. Половое воспитание. Җинси тәрбия турында сөйләгәндә, без тәрбиягә бала алган гаиләдә булмасын, гадәти гаиләдә булмасын, балаларны һөҗүм итүчеләргә каршы торырга өйрәтергә тиеш. Баланы тәрбиягә алырга җыенган әти-әниләргә психологик тест уздыруга карата белгечләр нинди фикердә? Конечно же, было бы здорово, если бы это было бы межведомственно, потому что баланы тәрбиягә алу мәктәбе психологлары тиешле дәрәҗәдә белемле булмаска мөмкин. Медицина белеме булмауы да бар. Баланы тәрбиягә аласы әти-әниләр медицина тикшерү узып, психиатр аларга белешмә бирә. Бу белешмәне алар регистратурадан ала. Кайбер очракларда карап та тормыйлар, сораулар да бирмиләр. Музейга ма концертка булсымы тамашачына ничек җәлеп итәргә, акча җитмәгәндә нинди юллар эзләргә кирәклеген ачыклар өчен мәдәният хезмәткәрләре тәҗрибә уртаклашырга Казандагы форумга җыелды. Мастер-классларны Мәскәү һәм Санкт-Петербургтан килгән танылган белгечләр алып бара. Зур шәһәрдәге мәдәният үзәге, авылдагы кечкенә музейның да мөмкинлекләре турында сөйлиләр. Фикер алышуны Гөлназ Сайфетдинова тыңлады. Доктор прописывает ему некоторое количество часов в неделю культурного и социального включения. Очрашуны чит ил тәҗрибәсеннән башладылар. Канадада авырулар музейга да табиб рецепты буенча йөри, сәламәтлеккә файдасын күргәннәр. Они посчитали, что 1 фунт стерлингов. Санапта чыгарганнар рецепт буенча мәдәни программага каралган акча сәламәтлек тармагына тотылган чыгымны өлешчә янга калдыра. Бездә бу хакта сөйләргә иртәрәк билгеле. Без әле мәдәниятнең кешегә тәэсирен бәяләрлек дәрәҗәгә җитмәдек. Әмма шунысы билгеле, узган ел мәдәни чараларга ихтыяҗ 40%-ка кимегән. Бүгенге шартларда яңа мөмкинлекләр табу турында Мәскәү, Санкт-Петербургтан килгән 9 белгеч сөйли. Аларны шәһәр районнардан 170 җитәкче тыңлый. Без бит инде үзебезнең казаныбызда кайнарга өйрәнгән. Инде менә каядыр башка төбәкләрдән килгән кешеләрнең, экспертларның ниндидер бер фикерләрен ишетәбез. Һәм яңа менә без әле сүзлеккә кертеп бара торган яңа сүзләр, яңа фикерләр кирде. Авылларда бигрәк проблема интернет һәм техник яктан җитешеп бетмәүлек. Менә шушы проблемаларыбызны бүген күтәреп, авылларыбызда бу проблема шишелер дип ышанып калабыз. Мәдәнияткә каралган акчадан кала оешмаларга үзләренә финанслар җәлеп итү усуллары белән дә уртаклашалар. Это партнерство, вроде такое простое. Монда хезмәттәшлек итә белү кирәк, бер караганда гади кебек, әмма башка төбәкләр белән элемтәләрне җайлау, зур фондлардан грант алу кебек мөмкинлекләрдән файдалана белмиләр. Форумда районнардан килгән мәдәният хезмәткәрләре яңа проектлары белән дә уртаклаша. Без быел башлап ибәрдек. Хәзер син беләсең дигән видео курс үзебездә булган гореф-гадәтләребез турында сөйләп узабыз. Ниндидер якташларыбыз турында, безнең яктан чыккан якташларыбыз турында очрашуларны күрсәтәбез. Особое пристальное внимание
внимание. Балаларга игътибар зур булырга тиеш. Әгәр конференциядә яшь буын белән мөнәсәбәтләрне җайлауның яңа алымнарын таба аласыз икән, димәк бу эшнең нәтиҗәсе булачак. Мәдәният хезмәткәрләре алар үзе бер шундый зур команда. Шуңа күрә безгә дә очрашырга кирәк, киләчәген планлаштырырга. Форум үз эшен әле иртәгә дә дәвам итәчәк, иң нәтиҗәле тәкъдимнәр проект буларак кулланышка кертеләчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Фатих Сибгатуллин Бердәм Россия праймеризында катнашу өчен бүген документлар тапшырды. Исегезгә төшерәбез. Партия алдан тавыш бирү нәтиҗәсендә сентябрьдә узачак сайлауга үз кандидатларын ачыклый. Бүгенге көндә Татарстанда праймеризда катнашу өчен 17 кеше документ тапшырган, 9-ын теркәгәннәр. Гаризалар апрель ахырына кадәр кабул ителә. Бусында инде мин бер мандатлы шушы Казанның Идел буе һәм Вахитов районы, аннан соң Лаиш районы, Балык бистәсе, Мамадыш, Алабуга, Күкмара, Балташ, Саба районнары керә инде бу округка. 26-нчы округ Приволжский дип атала инде ул. Бөркет оясын онлайн күзәтеп була. Түбән Кама милли паркы хезмәткәрләре быел кабат шундый мөмкинлек бирде. Алар кышлар оя корган агачка камера куйган. Бу урын Әлмәт районындагы зур авыл һәм нефть объектлары янәшәсендә. Бу көннәрдә бөркетләрнең нәрсә белән тукланганын, гаилә тормышында видео аша күзәтеп була. Кышлар ояларын тәртипкә китергән инде. Бу эштә парның икесе дә бер тигез көч куя ди милли парк хезмәткәрләре. Узган ел бу пар 3 кошчык чыгарган. Быел бер атнага соңарып кайтканнар. Әлегә башка яшь бөркетләр бөтенләй ашыкмаган әйтә орнитологлар. Әйтик, ДУК кушаматлысы Сәгуд Гарәбстаннан Иракка юл алган гына әле. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз. Данил мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик март ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эчтә проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил мастер, телефон саны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн аяз һәм кояшлы булачак. Атлантик циклон төньяктан килгән салкын һаваны үткәрмәү сәбәпле республикабызда ниһаять температура күтәрелә башлады. Шулай да төнге сәгатьләрдә әлегә температура минус саклана, аязганда минус 13 градуска җитә. Төньяк көнчыгышта да һава шартлары үзгәрә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста иртән явым-төшемнәрсез һәм аяз булса да кичкә болытлы. Төньяктан килгән атмосфера фронты тәэсирендә алдагы көннәрдә һава шартлары үзгәрә, кызганыч уңай якка түгел. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн кояшлы булачак, җилкен яктан уртача тизлектә исә кичкә көчәя. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән болытлы, әмма көндез кояшлы һава көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта аз болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Халык сынамышлары буенча март аеның шушы көннәрендә күк күкрәгәне ишетелсә, җәй иртә килер һәм бик эссе булыр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Татарстанның техник инвентаризация бюросы bti.rt.ru рәсми сайты аша заказ биреп, 10% ташлама алыгыз. Стойте! Если делать по уму, в БТИ пора ему. Решение спорных вопросов и определение границ по закону. Понятные границы вашего участка с документами. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму. Башкалабыз Казанда явым-төшемнәр көтелми. 7 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы күтәрелә. Төркемеш баганасының 767 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 57%. Җирнең магнит кыратыныч. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Хәерле бәрәкәтле эш атнасы телим сезгә. Исән-имин булыгыз.